Түзүүчүлөр күнү оңайынан Сабантуй майданының Татар йорты хатасында бейрем чарасы үткәрелде. Онда җирлегебезнең төзелеш оешмалары җитәкчеләре катнашты. Безнең өчен һөнәри бәйрәм, төзелеш эшләрендә бик күптән эшләмәсәк тә, без үзебезнең хезмәтебезне яратабыз, коллегаларыбызны хөрмәт итәбез, мәктәпләрдә, күп катлы йортларда төзекләндерү эшләре башкарабыз, үзебезнең эшебез белән горурланабыз. Район башлыгы Альберт Хуҗин төзүчеләрне сәламләп, һөнәри бәйрәмнәре белән тәбрик итте. Тырыш хезмәтләре өчен бер төркем райондашларыбызга район башлыгының рәхмәт хатлары тапшырылды. Район мәдәният йорты үзешчәннәренең концерт номерлары бәйрәмнең бизәге булды. 13 елдан бeri хезмәт итеп, төзелеш, дуалар, басуларны киптерү, басуларга калифкар ясау, işler başkarabız. Benim ömrüm boyu 40 yıllar umsoğulaşadım, topşarılar. Bu beyramni bilen barlık tüzüşlerine çok көңілден қатылайым. Келешекте müsibetdagi bulgan motor üler, zaniyalar kebek şerge yazsın motorlik terip barlık halkını kuvandırıp. Бу көн Мөсим районы өчен аеруча истәлекле. Җирлегебездә алып барылучы күләмле төзелеш эшләре район үсеше күрсәткече. Мөсимдә быел да 20дән артык төрдәге хөкүмәт программасы гамәлгә ашырыла. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.